Hayırlı kiş, muhterem konaklar. Selkiş, Eydaman, Borşitek, Selam Hoyle, Selam Seled. Uzdı tağın bir yıl, hem 1000 yıl birleşip borlıkka getirdi netice. Tudı yana yıldızlar, olar bugün biride. 2019, sağ bol. Her bir mizgil için rahmet, sinde selet üstü. Üstü millet hem biz üstük. Yana tatar kileşegi için zor hem mühim ülüş kırttık. Birge bulduk, birden bulduk, koyttık birge bilerge yanadan şehir kurduk, maksat koyduk, iriştik, birge güne güçlü tügül. Brem de jingdik. Yıldızlıkta her kim yıldız. Sinde, minde, hemmemiz. Emme bar şundu yıldızlar, olardansın kola iz. Hem biz olarını bugün biri de kururuz. Eye bu kürüş, jinguşi barabir, emme bu jingu urtak barabir. İrtege seletke kilir bir bala. Onu karşı alır abi hem apa. Onları kilesi yıllarda biz olarını kururuz qabat hem ol şad. Kişe seletke kilgen balaga. Bugün Semruh sının tapşırırga. Semruh kışı ona ceygen. Küte bizden netice. Süzni uzakka suzmuşa tüp ülüşke kuşigeydi. İnglerinin, şeplerin bugün birge tanıyız. 5. Semruh yıl premiyası. Vakit ciddi. Başlıyız. Qarşılığız səhnədə 5-ci Semruh premiyasının finalistləri. Yıl Kuldaşları nominasiyası. Qarşılığız səhnədə Yıl Klubu nominasiyası. Yıl Klubu. Qarşılığız səhnədə Sələt Jırlı nominasiyası. Sələt Jırlı. Səhnədə Yıl Ölkən Eydamanı nominasiyası. Yıl Ölkən Eydaman. Səhnədə Yıl Direktoru nominasiyası. Yıl Direktoru. Hazır qarşılığız səhnədə Yıl Səlkişi nominasiyası. Yıl Səlkişi. Yıl Səlkişi.
Каршы алыңыз. Сәхнәдә ел әйдәманы номинациясе. Yol Каршы алыңыз. Сәхнәдә ел аланы номинациясе. Каршы алыңыз. Сәхнәдә Сәмрух премиясының алып баручылары. Татарстан Республикасының атказанган артисты Сәлкеш Әйдәман Гөлназ Сапарова һәм танылган алып баручы диджей Әйдәман Равил Шәрәфиев. Исәнмесез, кадерле дуслар, Сәлкешләр Әйдәманнар, Баш итәкләр Сәләт берләшмәсенең активистлары, хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, әтиәниләр һәм остазлар. Сәләттәге сәләтле яшьләрне билгеләүгә нигезләнгән Сәмрух 2019 ел премиясендә сезне күрергә бик шатбыз һәм инде үз-үзебезне алкышлар белән сәламләп алыйк әле. Үз-үзебезне һәм ел буе көткән премияны сәламлыйбыз. Һәм бүген кич буе безнең белән бергә Зарина Вильданова, Илназ Мазитов, Станислав Дагаев һәм Сахар, ягъни Шикәр төркеме. Сегодня мы подводим итоги работы движения «Сәләт» за 2019 год. Говорим спасибо и награждаем тех, кто своей активностью и трудом развивается сам и развивает наш любимый «Сәләт». Иң башында шуны да әйтеп узарга кирәк, бу ел Сәмрух үзенең беренче юбилеен, 5 еллыгын бәйрәм итә. Кем беренче премияда булды? Әйтегез, кул чабып алыйк әле, хөрмәтле тамашачылар. Ә инде кем 5 ел буе шушы премияда катнаша, бер кул чабыйк әле. 5 ел эчендә премиябезнең нәтиҗәләре дә шактый. Тыңлап кына карагыз әле, 13 номинация, 350 катнашучы, 85 эксперт, 30 җиңүче, ә бүген шушы җиңүчеләр исемлегенә тагын 8 исем өстәләчәк. Менә Рамил, Сәләт дибез, син Сәләт дигәч, күз алдыңа нәрсә килә? Әлбәттә, иң беренчесе ул җәй, биләр, сәлкеш, гомумән аланнар. Әлбәттә, инде Сәләт беренче чиратта ул җәйгә аланнар. 2019 елның 26 җәенә килгәндә ул шын мәгънәсендә бик кызы булды. Шулай бит? Хөрмәтле Сәлкешләр, Әйдәманнар, әйтегез, бер кул чабып алыйк әле. Биләр җирлегендә барлыгы 6 форум узды бит. Так что давайте аплодисментами поблагодарим всю большую команду. 18 мең сәлкеш, 550 Әйдәман, 150 пашитек, 300 остаз, 500 оештыручы, яшәсен Сәләт! Кем менә җәй көне Сәләт аланнарында булды? Сәлкешләр, сез мондамы? Әйдәманнар, Оештыручылар, сезнең дә тавышны ишетәсе килә. әтиәниләр бармы залда? Ә хәзер иң шундый күңеллесе. Бәләкәчләр бармы бу залда? Менә бу кечкенә бәләкәчләрдән чыккан тавышны ишеттек без әле генә. Һәм Сәләт аланнары! Ишетелеп тора, димәк, Сәләт биредә һәм әйдәгез бергәләп искә төшерик. 2019 елда нинди яңалыклар булды? Игътибар экраннарга. Внимание на экран. 1994 елда 65 бала катнашкан бер аланнан башланган Сәләт хәрәкәте бүгенге көндә Татарстанда гына түгел,
Татарлар яшәгән барлык җирдә дә балаларга һәм яшьләргә интеллектуаль иҗат потенциалын ачарга һәм үстерергә мөмкинлек бирә торган зур системага үрелде. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2019 елда Сәләт хәрәкәте тарафыннан 50-дән артык проект тормышка ашырылды. Татарстан, Башкортстан, Чувашия республикаларында, Самар өлкәсендә 23 белем бирү сәламәтләндерү аланы эшләде. Төбәгара Болгар туган тел форумы, Иске Казан җыены, Казан саммит кысаларында ислам илләренең яшь эшмәкәрләр форумы оештырылды. Сәләт шулай ук Ислам хезмәттәшлеге оешмасы Евразия беренче халыкара моделен оештыруда да катнашты. 1997 елдан башлап без биләргә кайтуыбызны дәвам итәбез. 2019 елда Сәләт халыкара яшьләр укыту форумы 6 смена форматында үтте. Soft Skills Биләр форум, Arts Биләр форум, Сәләт Биләр форум, IT Биләр форум, Leaders Биләр форум, МШТ Биләр форум. Татарстан һәм Башкортстан республикаларында, Самар өлкәсендә укыту йортларының 15 Сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. Быел Сәләт клубының 12нче президенты сайланды. 2019 елда Сәләтне туплаучы, бер система итүче проектлар буларак инде традициягә үрелгән мәшһүр академик Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе, 4нче республика күләм Әнвәр Хәйри укулары фәнни-гамәли конференциясе, Бохараев укулары фәнни семинары, Сәләт активы мәктәбе, Әйдәманнар мәктәбе уздырылды. Әйдәманнар мәктәбе Сәләтнең җәйге проектлары өчен 500ләп әйдәман әзерләде. Сәләт Вики мәктәбе кысаларында Вики сәфәрләр оештырылды. Олимпиадага әзерләү һәм мәгълүмати технологиялар компетенцияларын үстерү буенча Олимп һәм санак профильле лабораториялар эшләвен дәвам итте. Иң нәни сәләтлеләр өчен бәләкәч клубы эшләп килде һәм ул үзенә ел дәвамында 70-кә якын бәләкәчне туплады. Биләрдә ел әйләнәсе эшләүче Фәнсар фән һәм мәгариф үзәгендә атна сайын Сәләтнең төрле проектлар уздырылып килә. 2019 елда Сәләт 25 меңләп сәләтле баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Шулай итеп без бүген 2019 елга нәтиҗә ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мөхите, акыл, рух, тел берлеге. Афарин! Төп фактларга таянып ясалган шәп видео, шулай бит, Рәмил? Әлбәттә, форумга кайткан кебек булып китте. Моны бит сүз белән әйтеп бетереп булмый. Бу мөхиткә кайнап, аны сизәргә һәм аның эчендә яшәргә кирәк. Сәләт чынлап та ул мөмкинлекләр мөхите, дуслар һәм фикердәшләрне табу, иң шәп проектларны чынга ашыру мөмкинлекләре. Сен чынлап та дөрес әйттең, иң мөһиме монда шушы буыннарны берләштереп торучы Сәләт мөхите. Еллар үтә, 94нче елмы ул, 2020 елмы, ләкин Сәләт рухы, Сәләт мөхите үзгәрешсез. Сегодня самое частое слово будет «спасибо» и «рахмат». Я предлагаю еще более громкими аплодисментами поприветствовать наших ключевых партнеров, без которых успехи Сәләт не были бы возможными. Большое спасибо правительству Республики Татарстан, Министерству по делам молодежи, Министерству образования и науки, Министерству культуры, Министерству строительства, архитектуры и жилищно-коммунального хозяйства, Министерству экологии и природных ресурсов, Министерству цифрового развития Государственного управления информационных технологий и связи Республики Татарстан, Академии наук и высшим средним учебным заведениям Республики Татарстан, муниципалитетам и их руководителям, а также всем, кто поддерживает и помогает. Наши бурные аплодисменты, дуслар, алкышларны жәлләмик. Һәм әлбәттә, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнехановка һәр даим ярдәм күрсәтеп тору өчен аерым рәхмәт. Алкышлар. Бүгенге премияны 2019 елда Сәләт эшчәнлегендә үзен үрнәк итеп күрсәткәннәргә махсус стипендия тапшырудан башлап җибәрәсе килә.
Премияны рәсми рәвештә ачык дип игълан итәргә, сәләт стипендияләрен тапшыру өчен сәхнәгә сәләт проектлары җитәкчесе Җәүдәт абый Сөләйманов, әдип Әлмир чакырыла. Алкышлар! Җәүдәт абый Сөләйманов! Salam, salat. Hallar nişik? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Büyük rahat. Ana biz şın köngülden aytабыз. Şın yiraktan aytабыз. O sözünü sizden bizden hallerini sorap, bizden Rüstem Nurgaliyev yaratayım bilerde. Haller nişik dip sıraganı. Hem biz yılmayıp, rahatlanıp rahmat aytабыз. Haller aybet, şep, rahmat dibiz. Çünkü mine rahmatlar aytıp var iken de şundan başladım rahmat aytıp. Rüstem de bu sözde tügül. Mine Rüstem abimiz hem anın komandası. O bir anın komandası, ministerstolar. Şunu turda aytıldı. Ol bolsun bizning ministerlik, Gençler Ministerliği. Ol bolsun bizning aytmışa mine rayonlar arasında Alexeyevsk rayonu biler muhiti. Ol dostlarımız bolsun. Ol bolsun ministerstoların kaysını aldık mine atadılar. Her birisine bek zor rahmet. Bek zor rahmet. Barıgızga da. Bugünkü bayramga jığılığınız için. Bugün şınlap bayram. Hem bizning kun sayın bayram ko'nglimizda. Çünkü mine bu zor bayram bo'lsin için biz bayram etib bizning proyektlarimizni turmushga oshiramiz. Birga jığılamiz. Birga fikir yuritamiz. Birga o'samiz. Hem mine yılga şulay bir martaba jığılib, endi traditsiyaga aylandi. 5-chi martaba o'zimizning eng eng akıllı, eng jitizlerin alga çıkarıp, alkışlıyız, kutlayız. Göz aldına getirigiz. Şul kadar minglegen balalar, minglegen jitekçiler, minglegen ata-analar degindi. Bütün şul energiyadan eng-englerin saylav. Yıl boyu işlegen, salatını üstürüşüler. Şular arasından 8 birtik. Bir kişili saylav hem bugünkü şaranın mühimligin şundan bilip bulam. Ben rahmet aytam. Birge kelgen ata-analardan başlap, şulardan başlanır bizning ata-analardan. Akkış uyasında akkış tuğa. Aytabız akkışlarına jığırga kerek. Akkış uyasında ata-analarga, ata-enelerge şunday akıllı balalar bergen için. Hem balakeşten başlap. Allah'a şükür bizning balalar balakeştigi sadiktan biz başlap indi hazır zor ministerliklarda işlevşi zor bir muhit. Big zor rahmet kelgeniz için. Bugünkü zor tantananı, bugünkü yıl işlegen işlerimizge netice yasavuşu Samruh tantanasın aşık dip bildirem. Hazır güçlü alkışlar bilen sahnege stipendiyatlarımızı çakırabız. Salat klubunun 12-ci prezidenti 2019 yılғы Aydamanlar yarışının 1-ci liga jеңүүчүсү Timirhan Shayxiddinov. Aydaman bosh jitek salat proyektlarining uyushtiruvchisi Oliya Mirmiyeva. Selkish Aydaman bosh jitek salat proyektlarining uyushtiruvchisi Ilnaz Nasriddinov.
Biz bu yaxshi premiya birinchi kurashamiz. bugun. Bu premiya birinchi. Chunki endi ko'p yillar bu premiya san'at fondida san'atning sutqalab ishlab san'at yoshlar o'zagi ham san'at fondining tip ishlarini olib boruvchilar. Mana shularga biz bizning fonddan beramiz premiyani. Tag'in bir martaba olqishlar. Ham tag'in zalda o'tirishlarga murojaat etasiz. Kelar sahnaga ko'tarilgansiz ekan, qo'shirg'a oshiqmag'iz. Bu sizning yulduzli minutingiz. Bosib turig'iz, fotolarga tushingiz. Biz sahnadagi kishilarni kuchli olqishlarga ko'mirga unutmaylik. Ketdik olg'a toba. Salatli yoshlar bilan salatli ustozlar ishli 2019-yilning yil ustozlarini belgilagan. Kuchli olqishlar bilan sahnaga salatning ustozlarini dashamiz. Salat fondining bosh hisobchisi 1994-yildan bizning bilan Stepanova Roza Sidikovna. Tatariston Respublikasi Alekseysk munisipal rayoni boshlig'i o'rinbosari ustozimiz Nikolay Petrovich Churin. Tatariston Respublikasi Davlat Soveti deputati, Tatariston Respublikasi Davlat Sovetining iqtisod, investitsiyalar ham ishqorlik komiteti raisi Lutfulla Nurislamo'li Shafiqullin. Sizga intilamiz, hurmat etamiz, bizni ruhlantirasiz. Yil ustozi, sizga intilamiz, hurmat etamiz, bizni ruhlantirasiz. Yil ustozi, sizga alqishlar, alar yil ustozlari. Biz her yılda ustozlarni belgilaymiz. Alarni unutmaymiz. Alar altın harfler bilen yazılıp bara salat tarixine. Mana bugungi bizning tantanada qatnashgan ustozlarimiz boshi güzeli, ko'rini güzeli. Endus Rizakovich, Fayaz aboy, Fayaz Sharif. Men sizni ko'rdim, tag'in kimlar bor ko'rmaganlardan. Endus Rizakovich, Fayaz Xujin. Tag'in kimlar bor? Ko'rinigiz. Siz bizning ustozlarimizni unutmaymiz. Bugun biz endi hozir o'zimizning bugungi bu yilgi ustozlarimizni aytamiz. Selkishlar, aydamanlar, bosh yetaklar. Sizga ishimi bilarda? Bizga ishimi bilarda? Biz anda 97-yilda keldik. Nikolay Petrovichning aytgani bo'yicha bir pishqi, bir balta salagan edik. Şundan birlik ketganimiz yo'q. Ular bizga berdilar boshda bir alan, anda endi hozir minglab. Mana shul kishi Nikolay Petrovich Churin bizning ustozimiz, bugungi ustozimiz shul vaqtdan birli har vaqt bizning bilan. Biz ona rahmatli. Big zo'r rahmat. Biz umuman Alekseyevsk komandasına rahmatli. Demidovdan başladık. Anasın Kazankov bo'ldi. Anasi hozir tag'in keldi bizning do'stimiz Demidov. Biz ular bilan birga ishlaymiz. Ham har birisi vaqtida Nikolay Churin, Nikolay Petrovich, ol bizni tutashtiruvchi bo'ldi. Ol bizning bilan birga shol salat dunyosin bilarda tuzuvchimiz bo'ldi. Rahmat. Roza apag'izni tanimisiz deb o'ylamayman. Ammo aytasim kela. Kорабль motor bora. Aның палубаларында тіріліше, анда музыкасы да була. Әмма біз қайсы вақыттан тұрға мүмкін, корабльның машина отделенisi бар. Анда постоянно, әлтіге бұлған как на галеракты вақытта ішкәкшілер, қазір енді бухгалтерия. Шуға көре, бухгалтериясыз болмай, һәм енді біздің сәләтнің башынан башлап, бухгалтерияда біздің теге, енді игіннің нешік теге ілгіруін қарап, өзі бізге де біліп тұрушы, Роза апабыз, біз министр финансов сәләт. Мына, юққағына ол біздің ұстазымыз дейміз. Біздің бар білеріміз, біздің бар еске қазанымыз. Анда біздің фестиваллер, анда біздің аланымыз. Үшімі бізге еске қазан. Еске қазан. Біз еске қазаннықы, еске қазан біздікі. Білер ашуланмасын. Білер ол біздің құяшымыз, аның тирәсінде йылдызлар, һәм құяшқа да
энергия биреп тора торган йолдызлар, шул теге бер зур йолдыз, көчле йолдыз, иске казаныбыз, ул безнең борынгы башкалабыз. Һәм сезгә ошыймы анда безнең теге крепость, кальга, нинди матур, әйме? Ул борынгыдан килгән, Батыйханнар вакытында, Батыйхан безнең биләрне җимерсә дә бит ул бит төзегән иске казанны. Ансына бит тоже белергә тиешбез аны. Һәм шул кальганы безнең өчен төзеде, һәм без анда рәхәтләнеп, шатланып, шуның өчендә үзебезнең фестивальләрне, форумнарны, аланнарны үткәрәбез. Ул да булса Шафигуллин, Ласлан Мирославович үзенең командасы белән. Юкка менә ул безнең белән бүген. Менә аңа рәхмәтлебез. Бик зур рәхмәт Җәүдәт абый, рәхмәт остазларыбыз. Сезне залга урыннарыгызны алырга дәшәбез. Безнең көчле алкышлар астында, дуслар. Алкышлыйбыз, һәм менә шулай рәсми рәвештә премия безне башлап җибәрәбез, ачык дип игълан итәбез. Гөлназ, карале, залда киеренкелек дулкынлану артканнан арта бара. Айруча менә шушы каршы якта утыручы кешеләр, шулай бит, бер алкышлап алыйк әле безнең. Гаҗәпләнергә җирлек юк, бүгенге чараның төп шәхесләре финалистларыбыз. Һәм без ел әйдаманы номинациясын бүләкләү өлешенә күчик әле. Это одна из самых ключевых номинаций, между прочим, потому что мы чествуем тех, кто является примером и ориентиром для детей, тех, кто знакомит детей с миром Салет и его принципами, формируя пространство для самореализации и развития сәлкешей. Бүгенге әйдаманнарның 90% кайчандыр сәлкеш булганы бар. Һәм нәкъ менә әлеге номинациядә иң зур конкуренция булу гаҗәп тә түгел. Ел әйдаманы әйдаманнар ярышы кысаларында билгеләнде. Нужно отметить то, что многие наши гости, которые сидят в зале, те люди, которые выступают на этой сцене, когда-либо были айдаманами. За 25-летнюю историю Салет было подготовлено более 5000 айдаманов. Ну и мы, конечно же, с Рамиль Абы тоже являемся айдаманами. Когда-то были ими. Хәзер, кадерле дуслар, алкышлап ел әйдаманы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә мөхтәрәм кунакларыбызны да чакыра башлыйк. Ел әйдаманы номинациясын тапшыру өчен сәхнәгә чакырыла Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Иктисад, инвестициялар һәм эш куарлык комитеты рәисе Нурислам улы Лутфулла Шафигуллин. Сәләтлеләр, әйдаманнар, әтиләр, әниләр, лауреатлар, кандидатлар, барыгызны тәбрик итәм бүгенге бәйрәм белән. Дәүләт Советы исеменнән. Я хотел бы поздравить Җәүдәт Шавкатовича, моего хорошего друга, с таким хорошим праздником. Он из сердца отдает, йөрәген бирә. И күпме 20 меңгә якын балалар бу сәләттән үттеләр. Күп сөйләшмичә бер шигырь генә сөйләп китәм. Габдулла Тукай. Җиһанда үлмәс һәрбер ыңгырашкан ва юлны тапмый калмый һәрбер адашкан. Көрәш юлында ар, тал, кирәк икән имнән. Булышлыкны көтмә ләйимнән. Сәләтле җегетләр булышлыкны башка кешенән көтмиләр. Ләйим дигән кеше, начар кеше инде ул. Тәбрик итәм сезне. Бик зур рәхмәт, инде җиңүченең исемен атыйк. Димәк, ел әйдаманы номинациясының җиңүчесе Гатина Гөлназ. Алкышлар белән каршы алыйк үзен. Гүнәза Багатина. Ел әйдаманы. Гүнәза Багатина. Аның төркемендә иң күңелле шәмшекле. Гүнәза Багатина. Аның кулдашына уңыш елмайды. Гүнәза Багатина. Гөлназ апа, барлык сәлкешләр синең төркемдә булырга хыяллана.
simbolikasi tushirilgan esdalikli bo'laklar. Fan san'at maydonchig'idan ham Akbars bankdan o'xshalata premiya ham albatta endi Jingu diplomi bilan tub bo'lak, Samruh sini bilan bo'laklandi. Uzgan 2018 Samruh premiyasining yil partneri Akbars Bank bizni yenidan suyundirdi. Bu yilning shef yangilig'i salatlar uchun maxsus karta ayni birinchi yilari naq bugungi jinguvchilarimiz. Победитель номинации награждается ценными призами от наших партнеров салона красоты Жаклин. Hamda yil aydamani nominatsiyasida jinguvchiga qo'ynar olqishlar ham olqishlar bizning partnyorlarimizga. Biz olg'a tabi davom etamiz. Ham endi birinchi jinguvchining ismini bildikda hozir. Ham shuni da aytirish kerak, bugun haligi sahnada qatnashuvchilarning ko'pisining jonatarlar komandasi bor. Har bir ko'plar o'zlarining aydamanlari uchun, bosh yetaklar uchun mana o't yutib o'tiradi, kim shig'ir ekan, kim jingir ekan deb. Ham o'zlarining olanlari uchun albatta shin ko'ngilingdan, ixlos yurakdan bugun jon ata. Hozir zal qizlashib bilasizmi narsaga biz olanlarni tekshirib qaraylik Gulnaz. Demak, Salat Ravshan bormi bunda? Salat ruhiyat. Salat Oznaqay. Salat soba. Salat shaxs. Salat til. Salat sanaq. Salat g'ayrat. Salat ustalar bistasi. Salat yorshalli. Salat bilar. Salat oqburi. Salat izgi shishma. Salat izgi qozon. Salat samari bunda mikan? Salat tulpar. Salat Bulg'ar tug'an til. Salat dillar qolasi. Men ashunsiz shu qo'y birovlar butun olanlar shu qishqirib o'tira. Chunki salat ol birdamlik. Shunabda salatning bugun butun olanlari da munda yilda desak, birda orttirib aytib bo'lmas. Bugun baribizda biriga o'z ko'zlarimiz bilan ko'rish uchun Samruh premiyasini, yil premiyasini keldik. Abit ul Samruh premiyasi simbolgina tugul. Haligi premiya ul siz, ul biz baribız. Men tag'in ko'proq istab aytasim keladi. Salatning bugungi holati shol Samruh bitindi. Bu holatni so'z bilan anlatib bitirib bo'lmay, uni to'yarga kerak. Uni to'yarga bizga shin ijod qilib yordam etadi. Ul ijod o'zining umtilishida aql yetmaslik improvizatsiyalarga borib yetadi. Salatning ijodiy do'stlari ko'p. Shunday do'stlarning birisi Ilmir Nizamov. Uning muzikasi ham sahnada to'dirgan kichkinagina mo'jiza yordamida biz hozir sizning bilan naq mana ul ko'zga ko'rinmas energetikani, ul jililiqni tuya ham totay olurmiz. Demak, sahnani anga qoldirik.
әлеге музыкада, әлеге номерда Самрух халәте. Рәхмәт, Илмир. Низамов. Сәләтнең дусты танылган композитор Муса Җәлил премиясе лауреаты Рәсәйнең композиторлар союзы әгъзасы, Сәләтнең якын дусты, кабаттан сезнең алкышлар белән Илмир Низамов. Рамил, син Самрух премиясе җиңүчеләренә fan.salad.biz сайтына киреп ярдәм иттеңме, үзелешеңне керттеңме? Әлбәттә, ничек кертмәсен ди. Узган елда үзелешемне керткән идем һәм бу елда мин читтә калмадым. Шунысы сөендерә, минем кебекләр күп булган һәм ниндидер зур эшкә үзелешеңне кертү бит инде рәхәт эшләр. Чынлап та иң мөһиме бит катнашу. Бу бит безнең бергә сәләтне үстерүче, бүгенге җиңүчеләргә ярдәм итәргә менә дигән мөмкинлек. Ярдәм иткән һәрбер кешегә без зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Аерым рәхмәт партнерларыбыз, Фан Сәләтнең зур донаторлары, Акбарс Банк һәм аның җитәкчесе Гараев Зөфәр Фәнил улы. Сервис Стиль компаниясе һәм аның җитәкчесе Лениза Ризванова. Татарстан Республикасы газлаштыру, энергия саклау технологияләре һәм инженерлык челтәрләрен үстерү фонды һәм аның җитәкчесе Миннәхмәтов Җәүдәт Мидхәт улы. Безнең алкышлар. Хәзер барыбыз да Фан Сәләт турында роликны экраннан карап үтик. Киләчәк ышанудан башлана. Үз-үзеңә ышану әтиәнеңнән, яраткан укытучыңнан, беренче дәресеңнән башланган. Ты всегда знал, что твои наставники тебя поддержат. Ты научился мыслить свободно, играючи, создавать новое. Экспериментлар сине яңа яктан ачкан. Ты годами оттачивал мастерство. Нәкъ синең ярдәмең һәм тырышлыгың кайтаваз булып дөньяга таралачак. Теперь ты мотивируешь к достижениям других. Җиңүчеләр командасында буласың киләме? Поддержи проект Фан Сәләт. Фан Сәләт – это пространство возможностей, где идеи воплощаются в жизнь. Керткән өлешең башкаларга үсәргә мөмкинлек бирәчәк. Не наблюдай, как меняется мир. Меняй его сам. Фан Сәләт. Киләчәк бүген башлана. Без дәвам итәбез. Ел әйдәманын без билгеләдек. Тагын әле сәләттә бар өлкән әйдәман, бар директор. Бер сүз белән әйткәндә, баш җитек. Да, быть айдаманом это ответственность, а быть өлкән айдаманом директором это еще большая ответственность для нас. И это действительно правильно. Нужно отметить всех, кто этого достоин. А сейчас мы переходим к номинации «Ел өлкән әйдәманы» һәм «Ел директора». Киләсе номинация кысаларында рәхмәтләребезне безнең баш җитәкләребезгә белдерербез. Шулай эшлик тә. Әйдәгез барыбыз бергә җәйге аланнарны булдыручы командаларны, барлык айдаманнарны, баш җитәкләрне, базалар директорларын гөрләтеп, алкышлап, рәхмәт әйтик әле. Һәм бөтен игътибарыбызны экранга юнәлтәбез. Карина Цой, сәләттә икенче дәрәҗә иясе. Global Vision конкурсында беренче урын яулаучы. Карина официант булып эшләп карарга тели һәм һәр мизгелдән тәм табып яшәргә тырыша. Зарина Халилова, сәләттә икенче дәрәҗә иясе. 2018 елга Самрух премиясында Ел әйдәманы номинациясе җиңүчесе. Весенняя капель иҗади фестивалендә беренче урын яулаучы. Бары тик сәләттә генә будильниксыз тора алам ди Зарина. Аяз Ханафин, сәләттә икенче дәрәҗә иясе. Ел лидеры 2019 конкурсында җиңүче. Аяз елмаю дөньяда иң зур көчкә ия дип саный. Аны дөрес итеп куллана белергә кирәк. Ильдус Усманов, сәләттә икенче дәрәҗә иясе. Европада медицина буенча җәйге стажировкада катнашкан һәм Евразияның иң көнбатыш ноктасында фотога төшкән. Ильдусның тагын бер җиңүе бар. Гарри Поттер китапларын инглиз телендә укып чыккан.
Резиде Абдуллина. Сәләттә икенче дәрәҗә иясе. Татарстан Республикасы ШТК лигасы финалисты. Институтта режиссер. Резиде, әгәр син бүген кемнедер көлдергәнсең икән, димәк көнең бушка узмаган дип яши. Айзирә Кәримуллина. Сәләттә икенче дәрәҗә иясе. Аның 2 кызыл дипломы бар. Татарстанның 200 яшь сәләтле укытучылары исемлегендә тора. Айзирәдән киңәш, могҗизаны читтән эзләмә. Ул синең күңелеңдә, күрә бел. Барлык финалистлар сәхнәдә, без аларга алкышлыйбыз. Һәм әлеге номинациядә махсус бүләкләр бар. Әйдәгез шушы махсус бүләкләрне тапшырудан башлыйк. Әлеге бүләкләр шундый. Зарина Халиловага Сәләтләр университеты Сириуска юллама бүләк итә. Һәм Хатире татар аш-су рецептлары китабы белән дә бүләкләнә ул. Карина Цой сервис стиль компаниясыннан сертификат. Резиде Абдуллина һәм Айзирә Кәримуллинага Татэнерго компаниясыннан махсус бүләкләр тапшырылды. Илдус Усманов һәм Аяз Ханафин спорт министрлыгы грамоталары белән бүләкләнде. Котлыйбыз сезне. Ну а сейчас мы узнаем победителя, имя победителя в этой номинации. Ел өлкән әйдәманы номинациясендә җиңүчене игълан итер өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы спорт министрының урынбасары Алмаз Минбазых улы Мингуловны дәшәбез. Һәм шулай ук Татарстан Республикасы мәдәният министрының урынбасары Дамир Данил улы Нутфуллина да сәхнәгә чакырабыз. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кадерле дуслар. Сезне бүген шын барлык яшьләр бәйрәме белән тәбрик итәм. Шын барлыкта дөнья күләмендә сәләт ул хәрәкәт, яшьләр хәрәкәте, үзе бер ил. Кадерле яшьләр, сез безнең киләчәгебез, безнең милләтчелек, безнең телне, безнең мөхитне саклау ул сезнең кулда. Сезне шын күңелдән бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәм һәм алдагы тормышта тагы да югары нәтиҗәләргә ирешергә телим. Бәйрәм белән сезне. Хәерле көннәр, хәерле көн. Сәмрух премиясы оештыручылар, катнашучылар, сезне шын күңелдән үземнең исемемнән тәбрик итәм шул премия белән. Беренчедән без күрдек бу премиядә катнашучыларның ничек ел буена үскәннәрен, нинди зур һәм матур проект дөньяга килгәннәрен. Һәм бүген инде җиңелгәннәр юктыр. Бүген гел җиңүчеләр генә. Әйдәгез аккышлар белән аларны бергә тәбрик итик. Һәм ел өлкән әйдәманның исемен ишетергә вакыт җитте. Ул Зарина Халилова. Халилова Зарина. Өлкән әйдәманнар күп. Әсин, иншәбе. Халилова Зарина. Әйдәманнар синнән үрнә бала. Халилова Зарина. Кичә ел әйдәманы, бүген ел өлкән әйдәманы. Җиңүчесенә Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр фан-сәләт мәйданчыгыннан һәм Акбарс банктан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнде. А также победитель номинации награждается ценными призами и сертификатом от нашего партнера. Поездка в Сириус от Университета талантов. Наши аплодисменты. Кунакларыбыз, сезгә бик зур рәхмәт. Инде без котлыйбыз Заринаны җиңүе белән сезне залга дәшәбез. Безнең алкышлар, дуслар. Әйдәгез кешеләр алкышлар белән каршылыйк. Барыбыз бергә фото. Хәзер кабаттан экранга күз төшереп алыйк ел директоры номинациясы финалистлары.
Алина Лабанова, сәләттә икенче дәрәҗә иясе. Иң шәп команда, Азын тим директоры. Эзләгән табар, ташка кадак кагар. Бу Алинаның тормыш девизы. Алсу Ганеева, сәләттә икенче дәрәҗә һәм шәмәхә футболка иясе. Сменаны шәп иттереп уздырырга Алсуга сынган аякта комачауламый. Фәннур Шәйхетдинов, шәмәхә футболка иясе. Татарстан Республикасының Яшьләр хөкүмәте әгъзасы. 2016 елгы Сәмрух премиясында ел әйдаманы номинациясе җиңүчесе. Белеп тә эшләмичә калу белмәүгә тиң ди Фәннур. Айгөл Валиуллина, шәмәхә футболка иясе. Сәмрух 2017 ел премиясының ел әйдаманы номинациясында җиңүче. Республика күләм ел лидеры 2018 конкурсында беренче урын яулаучы. Айгөл әйтүенчә, иң яхшы вакыт ул хәзер. Илнур Кашапов, сәләттә икенче дәрәҗә һәм шәмәхә футболка иясе. Илнур 10 тапкыр сәлкеш, 5 тапкыр әйдаман, 5 тапкыр баш җитәк булган. Аның тормыш девизы килдем, күрдем, җиңдем. Ел директоры номинациясы финалистлар сәхнәдә һәм без сезгә махсус бүләк тапшырудан башлыйбыз. Бүләкләр шундыйрак булыр. Айгөл Валиуллина визит Татарстаннан сертификат белән бүләкләнә. Алина Лабановага Татарстанның барлык КВН уеннарына еллык абонемент тапшырыла. Кашапов Илнур, Булгари күн остаханәсеннән күн чехол. Фәннур Шәйхетдиновка Полка Маркет яшь дизайнерлар брендлары кибетеннән бокс. Алсу Ганиева Слюмбер ательесында күлмәк тектерүгә сертификат. Вау! А сейчас мы узнаем имя победителя в этой номинации. Ел директора номинациясында җиңүчене игълан итер өчен сәхнәгә мөхтәрәм кунагыбыз Татарстан Республикасы газлаштыру, энергия саклау технологияләре һәм инженер шелтәрләр үсеше фонды Дәүләт казна учреждениесе генераль директоры Җәүдәт Мидхәтулла Минәхмәтов чакырыла. Кайнар сәлам, Казан халкы исеменнән сәләт. Ни өчен монда шушындый дух, шушындый көч, шушындый көр тавыш? Сез барыгыздагы безнең дәүләтебез булган, яшәгән, чәчәк аткан җирдә ял иткән егетләр, кызлар. Биләрдә. Монда безнең халкыбызның алтын баганалары, киләчәгебез шушы җегетләрдә, кызларда. Шуңа күрә мин сезгә телим. Киләчәк сезнең үзегезнең кулда, сез бүген лидер булгач, киләчәктә сез районнарның хуҗалары, министрлыкларның хуҗалары булырсыз дим. Тәбриклим сезне шушындый уңышларыгыз белән. Рәхмәт сезгә. Ел директора исеме. Конвертны ачып. Җәүдәт Мидхәтов интрига саклый. Безнең булай да йөрәк монда көчкә. Чыгам дип тибе. Нинди кызлар исеме беләсез? Бер-икесен әйтеп карагызлар, туры киләме, юкмы? Алсу ди берсе, Алсу. Кем әйтте? Алсу. Алсу Ганиева. Ел директора Алсу Ганиева. İşe komandanın tıplayala. Güçlü Lizika, güçlü alkışlar. O yıl direktörü 2019. Dostlar, bizning alkışlar. Birge көмәкләшеп фото төшергә дә онытмыйбыз. Премияның җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр. Фан сәләт мәйданчыгыннан һәм Ак Барс банктан премияга
лайык һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны белән дә бүләкләнде. А также победитель номинации награждаются ценными призами и сертификатами от наших партнеров. Домрус чәчәкләр йортыннан да махсус бүләк. Безнең алкышлар, дуслар! Ел директоры һәм барлык катнашучыларны әкренләп залга озатыйк. Ә без дәвам итәбез. Бу елны әйтеп узганча җәй бик кызу һәм актив булды. Хәтта оештыручылар яңа номинациядә уйлап тапканнар бит. Форум баш җитәге. Бер җәй эчендә кайбер яшьләр хәтта 6 тапкыр кызыл футболкага ия булдылар. Бик зур эш башкардылар. Җәйне тулаем сәләттә үткәрделәр. Кем ул кеше? Кем ул җиңүче? Сезнең фикерләрегез бармы? Зал дәшми әлегә. Шуңа күрә Әлеге номинация җиңүчесен сәләтнең идарә итү командасы билгеләде һәм ниһаять менә хәзер аның исемен атар вакыт та җитте. Форум баш җитәге номинациясын бүләкләү өчен сәхнәгә Сәләт клубының 10-нчы президенты, Сәләтле җәй үзәгенең җитәкчесе Смирнов Игорь чакырыла. Алкышларыгыз. Хәерле кич, Сәләт. Әйдәгез тагы бер алкышлап алыйк. Шундый матур концертны карыйбыз бүген, шундый матур кичә. Дөресен генә әйткәндә, бу номинациянең бар үзенчәлеге, чөнки беркем дә белми, кем вообще кандидат иде, дөресен генә әйткәндә. Аланнар безнең бик күп булды, форумнар олтау булды. Уйлап карасак, безнең баш җитәк исеменә, ел форум баш җитәк исеменә 50ләп кеше урын тота. Шуңа күрә монда бер кеше дә юк һәм ул кешене сез бәшәксез бары тик конвертны ачкач кына шундый менә кичкенә генә интрига һәм сузып торасым килми. Рәхмәт шушындый матур кичә өчен һәм әйдәгез форумның ел баш җитәген белик. Безгә әйттеләр, Игорь барысын да белә һәм аңа бер нинди дә конверт кирәк түгел диделәр. Бик яхшы, димәк мин аны әйтәчәкмен. Нинди булырга тиеш ел баш җитәге? Ул булырга тиеш үрнәк, әлбәттә, ул булырга тиеш молодец һәм ул булырга тиеш әфәрин, татарча әйткәндә яхшы абый, үҗесенең остасы, кыскача ул Рафис Халилов. Рафис Халилов. Форум баш җитәге. Кызлыйбыз! Форум баш җитәге. Рафис абый. Форум баш җитәге. Кызлыйбыз, Рафис абый! Форум баш җитәге. Рафис абый син җиңүче. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символик төшерелгән истәлекле бүләк җиңүче дипломы белән бүләкләнде безнең алкышлар. Менә без рәхмәт сезне күп ишеттек бүген, Гөлназ, әйме? Менә минем шәхсән сиңа да рәхмәт әйтәсем килә. Рәхмәтең өчен рәхмәт. Нәрсә өчен әйтәсең әле син миңа ул рәхмәтне? Менә шушы сәхнәдә синең белән алып бару үзе бер рәхәт, шуңа күрә рәхмәт дип әйтим әле. Син дөрес әйтәсең, парлап эшли белү бөтен кешегә дә бирелми һәм парлап эшләү өчен бер-береңне яхшы итеп тоерга кирәк. Әйе шул. Ә менә киләсе номинация финалистларының бер-берсен аңлап эшләве чыннан да бик югары дәрәҗәдә. Булар икәүләшеп тулы бер төркем өчен җавап бирүчеләр бит. Алар арасында күренмәс элемтә булырга, бу ике кеше бар яклап бер-берсен тулландырып торырга тиеш. Булар ел кулдашлары номинация финалистлары. Ләкин әлеге номинациягә күчкәнче шушы элемтәне үз күзләребез белән күрергә һәм тоерга тәкъдим итәбез. Хәзер үк монда. Каршалыгыз сәхнәдә Немая рыба танцеваль компаниясе һәм Беслов бию театры җитәкчеләре, Рәсәй күләм һәм халыкара фестивальләр катнашучылары, хореографлар Мария һәм Марсель Нуриевлар.
Рахмет, Марсель, Мария. Шыннан да, кулдашлык ул зур иш. И сейчас мы отметим лучшую пару айдаманов 2019 года. А кто же финалисты? Сейчас узнаем. Внимание на экран. Диләрә Хаева һәм Айгөл Шакирова сәләт Раушан аланы кулдашлары. Һәрбер мизгел ул мөмкинлек. Аны куллана белде кулдашлар. Сәләт санак аланы кулдашлары Әдилә Камалова белән Илнур Зиннәтов бөтен нәрсәдә дә яхшылык эзлиләр. Алар синең киләчәгең синең кулыңда дип яшиләр. Сәләт яршаллы аланы кулдашлары Айдар Насыйбулов белән Ангелина Брагинаның тормыш девизы бары тик алга гына барырга кирәк. Һәр чак елмаючы һәм алга баручы кулдашлар Сәләт Самара аланы кулдашлары Илнара Фахриева белән Гүзәл Мөхәммәд Нәбиева. Барысы да яхшы булачак дип ышана кызлар. Ел кулдашлары номинациясында җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә чакырырга рөхсәт итегез. Татарстан Республикасы Дәүләт идарәсенең цифрлы нигезендә үстерү, мәгълүмати технологиялар һәм элемтә министр урынбасары Радик Расыйхулы Гыйсмәтов. Һәм Казан шәһәре башкарма комитетының балалар һәм яшьләр комитеты рәисе Айран Шамил улы Фәйзов. Добрый вечер, дорогие друзья. Позвольте с огромным удовольствием поприветствовать вас, ваше семейство, ваше сообщество от имени мэрии города Казани, от имени нашего комитета по делам детей и молодежи. Вы знаете, мы с Салятом давние партнеры, я бы сказал, что, наверное, даже друзья, и этим очень гордимся. В некоторых лагерях являемся и соседями в том числе, и у нас такие хорошие добрососедские отношения. И я думаю, что это очень важно и очень символично, что я благодарен, что мне предоставили слово именно в этой номинации, потому что в какой-то степени мы вместе с сообществом Салят напарники, и напарники, которые постоянно учатся друг у друга, которые постоянно друг другу помогают, друг другу поддерживают. Я уверен, что и те напарники, которые находятся на этой сцене, они тоже друг друга поддерживают, друг другу помогают. И сама эта премия, которая уже исполняется 5 лет, это яркий пример того, как живет сообщество Салят. Премия, придуманная выпускниками, членами сообщества, уже 5 лет живет и удивляет нас качественными номерами, с особенным подходом, педагогическим подходом к организации этого мероприятия. И мы каждый год видим и удивляемся, сколько в этом семействе людей, сколько в этом семействе детей, сколько самых разных достижений, самого высокого уровня. И за достижение каждого члена сообщества Салят вы радуетесь как за свое собственное, за свое личное. Поэтому с огромным удовольствием поздравляю вас с этой премией, поздравляю всех победителей, участников и всех с праздником, с 5-летием юбилейной премии «Самрух». С праздником! Давайте узнаем победителей. Конверттагы исем Нәр. Ел кулдашлары. Әдилә Камалова, Илнур Зиннәтов. Әдәгез алкышлар белән сәхнәгә чакырыйк. Ел кулдашлары. Аларның төркеменә эләгергә иде. Камалова, Әдилә, Зиннәтов, Илнур, сәләт санак. Премияның җиңүчесе Самрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Самрух сыны белән бүләкләнә. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер тапкыр җиңүчеләрне тәбриклибез, кунакларыбызны урыннарына озатабыз. Һәм залда утыручыларга бер сораубыз бар. Сәләт гаиләләре бармы бүген биредә монда? Балаларны күрдек чабышып йөргән. Әти-әниләре мондамы? Сәләт гаиләләре.
Ялгышмасам, Гөлназ, алар монда 150-дән артык. Алар һәр вакыт сәләт белән. Шулай бит, дуслар? Кайчандыр үзләре дә сәләттән үсеп чыккан, бүгенге инде үз балаларын үстерүче ата-аналар Бәләкәш проектында актив катнашалар. Бәләкәш ул атна сайын уздырыла торган чаралар, дәресләр, бәйрәмнәр, фәнсәрдә гаилә атналары. Сәләтнең бу аерым бер дөньясы, һәм ул дөнья елдан-ел үсә бара. Һәм шушы дөнья үскәч инде яңа проектларга да нигез салына. Мәсәлән, Сәләт балалар бакчасы, Сәләт мәктәбе. Һәм әйтергә кирәк, анда чират инде зур, шуңа күрә Рамил, син әле өйләнмәгән булсаң да, балаң булмаса, алдан ук яздырып куй балаңны. Мин инде Чиратың бара торсын. Сиңа да язылырга тәкъдим итәм. Син язылган һәм мин уйлаган арада әйдәгез бергәләп Бәләкәштән бер күчтәнәч карап китик. Игътибар экраннарга. Сәләт әлифбасы. А. Аш булсын. Б. Бергә булсын. Рәхмәт. Бәләкәй дәресләренә соңга калырга ярамый. В. Вакыт. Г. Гаилә. Д. Дәвам итәбез. З. Зарядка. И. Сәл кешеләр, мин сезне яратам. Кызу булса да, тагын бигибезме? Илназ абый Сафиуллин. Кыска И. Йолдыз. Е. Егет. К. Кыз. Кәеф ничек? Л. Әйдәгез Елизаветадан качабыз. Әйдә! Лидер. О. Ә минем бәләкәш билгесе бар. Р. Рәхәт. С. Сәләт, сәләт, сәлкеш, сәхнә, сәмрух, саут-саба, суган. Стоп! Ф. Форум. Х. Хор. Ш. 2020 елда 7 форум узачак. Шәп. Электрификация ләштермәгән мөккәндерме. Әйдаман. Өлкән әйдаман. Сәүдатабый. Я. Яратам сине, Сәләт. Сәләт әлифбасы. Зәүдә табый диюд дигрәк ташлады. Ә без дәвам итәбез. Бүгенге көндә Татарстанда, Чувашиядә, Самарда, Башкортстанда 15 Сәләт клубы эшләп килә. Сүз уңайыннан 2019 елда Сәләт дөньясында тагын бер зур вакыйга булды. Сәләт клубының 12-нче президенты сайланды. Ул Тимерхан Шәйхетдинов. Котлыйбыз. Бүгенге залда Сәләт клубының элеккеге еллардагы президентлары да бар. Алар биредә, алар безнең белән әйдәгез әле аларга да алкышларыбызны бүләк итик. Ә менә иң актив клублар бүген шулай ук залда. Әйдәгез аларның барысына да алкышлар бүләк итик. Ә хәзер менә тынлык залда бары тик клублар гына алкышласын әле. Ягылнас ничек уйлыйсың, бүген кайсы клуб җиңәчәк икән? Ә хәзер без беләчәкбез. Ел клубы номинациясе. Сәләт Яшел Үзән клубы. Клуб рәисе Эльвира Маланьева. Әлеге клуб 2017 һәм 18 елларда Сәмрух премиясының ел клубы номинациясында лауреат. Әйдә Шаярт Татар ШТК лигасында гран-при иясе. Безнең клубның элеккеге рәисе хәзер Сәләт клубы президенты дип горурлана Яшел Үзән клубы әгъзалары. Сәләт Осинова клубы.
Klub reisi Elvira Shakirova. Bu klub komandasi Respublika ko'lam min tatarcha сөйләшәм konkursi призеры. Klub a'zosi Zila Kurmanova Respublika ko'lamida o'tkazilgan 6-chi ochiq Salat Olimpiadasi diplomanti. Shunisi qiziq, bu klubda малайлар yo'q. Klubning devizi olg'a, olg'a, olg'a. Arslan Salat klubi. Klub reisi Leysen Zaynullina. Klub komandasi Mirah 2019 intellektual ligasында 1-chi o'rin yaulagan. Klub aktivistlari soni 2 topqirga, maktab aktivistlari 3 topqirga ortdi dey Arslan klubi a'zolari. Shunisi qiziq, Arslan klubining barliq raislari de yulduzlik bo'yicha arslanlar. Salat Bua klubi. Klub reisi Renata Sharipova. Samruh 2018 yıl pремиясының Yıl klubi nominatsiyasында laureat. Klub aktivistlarining soni 2 topqirga ortgan. Әлеге klub bu yıl o'zining 1-chi yubileyin belgilab o'tdi. Zo'r o'ngishlar, zo'r tirishlik talab etadi Bua klubi a'zolari. Salat Yuqori Tegirmanlik klubi. Klub reisi Elvira Karimova. Eng zo'r o'ng'ishlari deb Salat klubi taniqlig'ini ega bo'luni, forum юных граждан konkursida qatnashuvni ham klubda aktivistlar soni ortuni ataylar. Bu klub bor narsani buldira, olg'a toba umtila. Do'stlar, qarshi oling'iz Yil klubi nominatsiyasining laureatlari. Salat Bua. Salat Yashil O'zak. Ham Salat Arslan. Raqib eting sahnaga. Hamda Yil klubi nominatsiyasida jinguvchini taqdim etish uchun sahnaga chaqiramiz. Tatariston Respublikasi Ministrlar Kabineti apparatining sotsial usiz idarasi yetakchisi, Salat fondining uchrediteli Olmaz Rashid o'g'li Habibullin chaqiriladi. Ham Akbars bankning salatlarni o'stirish uzragi direktori Aleksandr Vladimirovich Xamedjanovni shulay sahnaga tashlaymiz. Xayrli kech Salat. Hallar nechik? Молодцы. Aferin. Salat. 1995-yilda Jeda tabi bilan Salat uyushib kelgan vaqtlarda studentlarga jiyilib, o'zlarining birlashib, uyushib ishlarga kerak. Shu vaqtda Jeda tabi taqdimi bilan aytganimcha, biz Salat klubi tuzdik. Hozirgi kunda u klub boshqa turga o'rildi. Onun o'riluvi aybat ko'rinish, chunki Salat maktablarda ochilgan sayin Salatning kelajagi tag'in da yoqtiroq, tag'in da kuchliroq. Shunga quvonamiz. Sizning barig'izga da shunda qatnashuvchilarga yildan yil yangi o'ng'ishlar, baxt, tozalik, muhabbat tilayman. Добрый вечер, Salat. Я хочу сказать большое спасибо всем, кто сопричастен к этому мероприятию, всем, кто делает это великое чудо. Да, именно чудо, потому что это наше будущее. Вы строите наше будущее. И глядя сегодня в зал, глядя на эту сцену, я уверен в нашем завтрашнем дне, уверен в нашем будущем. И поэтому большое спасибо тем, кто это делает, и кто стоит на сцене и сидит в зале. Бекзур Ахмед. Рахмет. Yil klubi jinguvchisi. Nominatsiyaga ko'chganda Salat Yashil O'zak. Salat Yashil O'zak. Kim deysiz? Salat Yashil O'zak. Yashil O'zak. Salat Yashil O'zak. Yashil O'zak siz qandami? Salat Yashil O'zak. Qizlig'i sizni
сахнадан кетмәгіз, біздің әлі бүләкләріміз бар, әліге фото ясый тұрабыз. Победитель премии получает памятные подарки с символикой Самрух, денежную премию и, конечно, диплом победителя и заветную статуэтку Самрух. Лауреаты премии награждаются дипломами, а также ценными призами и сертификатами от наших партнеров. Райские бабочки уенчыклар кибеті татар мәдәниятында мәхәббәт үстерәбез. Шулай Казан шәһәренең Юлбасма китап нәшриятыннан да сертификатлар тапшырылды. Китми торыгы өчен өстәмә бүләк бар. Сәләт Арыслан һәм Сәләт Буа клублары ел клубы номинациясендә лауреат исеме һәм Татарстан Республикасы Сәләт яшьләр иҗтимагый фонды премиясе белән бүләкләнер. Алар инде тапшырылды. Ә менә хәзер алкышлыйбыз һәм залга озатабыз. Рәхмәт сезгә. Dostlar, biz maxsus Sələt jürli nominasiyasına көшәбез. Бүгінгі күндә Сәләттә 1000-гә якын жыр язылган. Менә уйлап кына карагыз әле. Әлеге җырларны адда-даван монда бар дик йокыга тукталып кына тыңларга була. Искитмәле җырлар. Ә инде Сәләт җырлы номинациясына килгәндә, җиңүче тавыш бирү юлы белән сайлап алынды. Социаль челтәрдә барган тавыш бирүдә 14000 кеше катнашты. Әлеге тавыш бирүдә катнашкан кешеләр бу залда да бармы икән? Прямо сейчас мы предлагаем ознакомиться с чартом, в который вошли топ-6 песен. А в этом нам поможет наш друг Сәләт, диджей Булат Баблгам! Димәк, Сәләт, әзір болсағыз тавыш бирегез! Шәп, демәк біз башлайбыз. 6-нчы урын! В жилах будто застывает кровь. Это лето мое, я к нему готов. Мы всего лишь частицы вселенной, но душа горит ярким светом. Все, что было, давно не вернуть, но мы продолжаем искать свой путь, освещая дорогу собой. Мы сжигаем мосты за спиной. Вся сила в нас, мы не отступим. Пусть мы далеко, мы не забудем. Сквозь время нас держит одно. Сәләт означай, это мы. 5-нчы урын! Сорамый сейчас изнат без йөрәгегезгә кердек. Син безне онытмыйсың, юк, без мәңгелек синдә. Вакытны сузма, тизрәк кил монда. Безнең белән син дөньяны янды. Без бит бер гаилә, без бер зур гаилә. Безнең балалар йолдызлар кебек яналар. 4-нчы урын! Сәләт саба мондамы? Кушыл сабаға тизрәк, килсең безнең арага, мәңге калырсың димәк. Безнең дуслыгыбыз булыр барсына үрнәк. Саба безнең төрәк, сабада яна йөрәк. Сәләт саба сәхнәгә чыкканда, һәр сәлкешене та арганы турында. Хәтердә кала сүзе дә моңда. Иң якты хисләрем уяна сабада. Бу бит галиялан түгел, бәшен тоту гаилә. Монда шакыра күңел, сабага кайтасы килә. Бу бит галиялан түгел, бәшен тоту гаилә. Монда шакыра күңел, сабага кайтасы килә. 5-нчы урын! Изге жерде сәләтлелер жыйылалар, һәрбер җәйне кеше шермешән елгасы ярында палатка җәеп. Изге шишмә суына чык, изгеләр тавына менеп, җиде катнашыр әйләнеп, бар теләкләрне белдереп. Ямьле кояшта кызынып, эссе һавада пешереп юк. Пешереп түгел пешенеп, 23 тапкыр әйттем, бу җирлеккә без кайтабыз. Бу гадәт бер кайчан бетмәс, чын күңелдән ышанабыз. Һәр сәләтленең ел дәвамында 2-нчы урын! Дөньядагы матурлыкны ашы күрергә син аны, мәхәббәт биләп алган бит.
барлык серләрен белер өчен тояр өчен бир кулыңны. Беренче урын Сәләт дөньясы җыры Гомәр ва Миләүшә. Без монда биләрдә җыелдык бергә, тапкыр балаларны сәләт берләштерә. Сәләт биләр форум, яңа белемнәр, гаилә мөхитендә яңа тәҗрибәләр. Биләр җире, сиңа рәхмәт, дуслар белән монда бик рәхәт. Һәй биләр җире, сиңа рәхмәт, кояшакты бу бит әкият. Алкышлар Миләүшәгә һәм Сәләт дөньясы. Беренче урын. Дуслар, алкышлар мондый гына булырга тиеш түгел. Җиңүче дигән сүзне ишетүгә без бер-беребез өчен җан атырга тиешбез. Сәләт җырлый махсус номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә чираттагы кешеләрне чакырабыз. Танылган җырчы, Татар җыры премиясе лауреаты, Сәләт активисты Илназ Сафиуллин һәм ТАССРның атказанган артисты, ТАССРның халык артисты Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Сәләт остасы Римма Мөбарәк кызы Ибраһимова. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу мин белән бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Нәрсәдән бу мин белән бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Чын күңелдән бәйрәм, барыбызны да котлыйм, үземне дә. Мин чөнки беренче көннәрдән үк Сәләт белән бергә, шулай киләчәктә дә бергә яшәргә язсын. Рәхмәт. Бәйрәм белән. Римма ападан соң чыгыш ясау бик авыр. Сәләтне җырсыз күз алдына китерү мөмкин түгел. Сәләт гомер буе җырлады, гомер буе. Һәм инде күпчелек танылган яшь башкаручыларның иҗат язмышын, иҗат юнәлешен билгеләгән урын нәкъ менә Сәләт булды. Тәбриклим барлык катнашучыларны. Рәхмәт. Һәм Сәләт җырлый номинациясенең җиңүчесе Гомәр Миләүшә һәм Камалова Әдилә. Кызлар, йөгерегез сәхнәгә үзегезнең лаеклы бүләкләрегез артыннан. Сәләт дөньясы җыры. Җиңүче диплом безнең партнерларыбыз Rocket Records тавыш яздыру студиясенә һәм Балмай продюсерлык үзәгеннән сертификатларга ия булды. Җиңүче һәм калган катнашучыларга бетмәс илһам теләп, яңа җырлар көтеп калабыз. Афәрин, уңышлар. Римма апа, мең рәхмәт сезгә, Илназ, рәхмәт сиңа, озатабыз сезне залга. И все-таки сколько хороших и добрых песен было написано в Сәләте за 2019 год. Да. Ты знаешь, я работал на радио на форуме и удивлялся, сколько новых песен пишут Сәлкеш и Айдаманы. Әмма ләкин бер җыр кирип калды, күңелгә, ничектер телгә һаман килеп тора. Баштан чыкмый ди. Баштан чыкмый. Аны хәзер зал кушылып җырлый башларга да мөмкин. Нинди җыр? Уңга, сулга тибрәлә. Зарина Вилданова һәм Илгиз Шәйхразиев, сез дә аларга кушылып җырлагыз. Форум җыры. Сәхнәдә каршы алыгыз. Сәяхәт итү суларын тапта. Яқты хыял һәр мезгелдә йөрәк тибешеңне тоеп яшәди. Һаман өнди, һаман өнди, ул сине һаман өнди. Алга өнди,
Hamam önde, ul sine hamam önde, alga önde. Basabız, basabız. Yaşa jirde yürek diyişini duyup. Kullar, kullar, kullar. Ola, sola, dibralerler ola, ola. Hayda. Ola, sola, dibralerler ola, ola, sola. Ola, sola, barda sine kök, dünya sine kök, bunda barda sine kök. Ola, sola, barda sine kök, dünya sine kök, bunda barda sine kök. Çık, haller nişek. İstediler, istediler, haydi haydi. Her yerdeni, her kaşını, benim de senin de kömürümü, her yürekni, her kışını. Yüzde durganda koya varmasam da, koysug'un aşırda bulmasam da, yaptı hıyallar yüreğimni tıydı. Haman öndi, ul sine haman öndi, alga öndi. Haman öndi, ul sine haman öndi, alga öndi. Haydi kız birge. Yaşa jirde yürek diyişini duyup. Hazırsınız. Yaşa jirde yürek diyişini duyup. Kullar üstte gitti. Ola, sola, vibralerler kola, ola, sola. Siz. Ola, sola, vibralerler kola, ola, sola. Haydi. Haydi birge. Yaşa jirde yürek diyişini duyup. Yaşatıyor, yaşatıyor, yaşatıyor. Yo, aferin. Зарина Вильданова, Илья Шейхразиев һәм Джаз Брас төркеме. Менә бу дәрт, менә бу шәп номер Хабаттан Джаз Брас төркеменә алкышларыгызны яудырыйк әлегезгә. На специальной номинации премии «Самрух 2019» является номинация «Партнер года». Әлеге проект кысаларында безнең иң кыю проектларыбызны чынга ашырга ярдәм иткән оешмалар җитәкчеләренә рәхмәтләребезне җиткерәбез. При вашей непосредственной поддержке появляются новые смены, салят, улучшается наша инфраструктура, и мы просто чувствуем себя уверенней. Большое вам спасибо! Зур рәхмәт сезгә! Димәк, ел партнеры һәм әлеге номинацияны тәкъдим итәр өчен сәхнәгә Сәләт яшьләр үзәге директоры Айгөл апа Габдрахманованы чакырабыз. Сәлем, сәлет! Шундай рәхәт, шундай кызу, шундай жылы, ис китмәле дискәтүк булды. Әйдәгез үзегезне дә алкышлагыз. Шундай яхшы һәм шундай дәрт биргән өчен, безгә кәйфләр биргән өчен афәрин һәрберегезгә. Ел партнеры номинациясы. Ул бик җитди һәм безнең өчен бик якын номинация. Һәм инде биредә безнең узган елдагы җиңүчеләр дә бар. Әйдәгез аларны тагын бер тапкыр алкышлыйк. 2018 ел версиясе буенча безнең партнерларыбыз Акбарс банкы һәм Түбәтәй Акбарс банкы биредә әйдәгез аларны алкышлыйк. Аларга янәдән рәхмәт әйтик. Һәм әлбәттә безнең
барлык ел дәвамында ул 10 дә артык партнерларыбыз бар. Сезгә бик зур рәхмәт. Нәкъ менә сезнең ярдәмегез, сезнең көчегез белән безнең иң кыю идеяларыбыз тормышка аша, һәм безнең теләкләребез дә тормышка аша. Без әйтәбез, сәләт мөмкинлекләр мөхите һәм шушы мөмкинлекләрне бергә сәлкешләргә, идаманнарга, барлык сәләтлеләргә, бирегә килгәннәргә тудырган өчен рәхмәт. Барлык остазларыбызга, партнерларыбызга янәдән бер алкышлап алыйк. Рәхмәт сезгә. Һәм инде хәзер безнең 2019 елның партнерын билгеләргә вакытта килеп җиткәндер. Һәм инде без аларның исемнәрен менә хәзер беләчәкбез. Аларның чынлап та, чөнки алар икәү сәхнәгә көчле алкышлар белән чакырабыз. Кемнәрне? Татарстан Республикасы газлаштыру, энергия саклау технологияләре һәм инженерлык челтәрләрен үстерү фонды, Дәүләт Казан учреждениесе һәм аның җитәкчесе Җәүдәт Мидхәт улы Миннәхмәтовны сәхнәгә чакырабыз һәм СМП «Нефтегаз» акционерлык җәмгыяте һәм аның җитәкчесе Альберт Шәүкәт улы Комаров, алкышларыгыз. Безнең партнерлар, Сез һәр вакыт яныбызда. безнең партнерлар, Ярдәмегез өчен рәхмәт. безнең партнерлар, Яшәсен дуслык, яшәсен сәлам. безнең партнерлар, Эй, партнерлар! безнең партнерлар, безнең партнерлар, безнең партнерлар, безнең партнерлар, Безнең партнерлар! рәхмәт партнерларга. Инде ел партнеры номинациясының махсус партнеры Сәләт Стор яшьләр киеме һәм аксессуарлар кибете. Биредә һәрбер кешенең үзенчәлеген чагылдыра торган татар милли мотивларына таянып, заманча киемнәр һәм аксессуарлар җитештерелә. Рәхмәт сезгә. Халык көтә, күрәсеңме? Бөтен кеше көтә, чираттан да нинди номинация, кемнәр җиңәр һәм без әлбәттә әкрен-әкренләп җиңүчеләрнең исемнәрен атый киләбез. Дәвам итик. Без иң яхшы әйдаманны, өлкән әйдаманны, директорны, кулдашларны билгеләп үттек. Тик Сәләтнең төп буыны сәлкешләр икәнен онытмыйк, дуслар. Чынлап та шулай һәм алар күпчелекне тәшкил итә. Күз алдыңа китерәсеңме? Бу номинациядә көрәш никадәр дәрәҗәдә зурдан булганлыгын. Әлбәттә китерәм, чөнки әлеге номинациядә да катнашучылар саны калганнарга кара күбрәк. Игътибар экранга. Фабаризова Рәлинә, Татарстан Республикасының шахмат буенча чемпионатында 2-нче урын. Нуриева Ләйсән, Татарстанның ел лидеры 2019 конкурсы җиңүчесе. Низамова Ләйсән, Россия күләм будет чисто конференциясе җиңүчесе. Шәрипова Рената, рус теле һәм әдәбияты буенча олимпиадаларның муниципаль этабы җиңүчесе. Нәҗибова Сафия, халыкара Соловей сандугач конкурсында 1-нче урын иясе. Каюмов Рифат, халыкара мой первый бизнес конкурсы финалисты. Кәримуллина Гөлзидә, кулланучылар хукукын яклау буенча республика күләм олимпиада призеры. Глюмов Адель, ораторлык осталыгы буенча 1-нче республика күләм конкурс лауреаты. Мөхәммәтова Камилә, республика күләм дебатларда 1-нче урын һәм иң шәп спикер номинациясендә җиңүче. Дәүләтшин Искәндәр, Чехиядә бушлай уку хокукы бирә торган грант иясе. Зәйнуллина Ләйсән, мәктәп укучыларының татар теленнән республика олимпиадасының йомгаклау этабы катнашучысы. Һәм Тарасова Лиана, Открытие 2020 фәнни-гамәли конференцияның психология юнәлешендә 1-нче урын иясе. Сәлкешләр! Сәхнәгә ел сәлкеше номинациясе лауреатлары чакырыла. Фаворизова Рәлинә, Нуриева Ләйсән, Кәримуллина Гөлзидә,
Жди Мөхәммәтова Камилә. Номинацияда бүләкләр өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры урынбасары вазифасын башкаручы Тахир Фәрхәт улы Хөснетдиновны чакырабыз. Беләс кара ничек борчылалар. Сәлам сәләт. Хәерле кич барыгызга да. Иң электән сәләткә рәхмәт әйтәсем килә. 2006-2007 елларда мин дә сәлкеш идем. Жылы хатирәләрдән кала сәләттә алган тәҗрибә бүгенге көндә тормышта да, эштә дә ярдәм итә. Сәләтле дуслар белән гел бергә. Сәләт ул яшьләр оешмасы гына түгел. Сәләт ул яшәү рәвеше. Рәхмәт. Сәләттән икәнлегез күренеп тора, бик матур итеп әйттегез. Инде конверттан хәзер җиңүче исемен дә алып укысак. Рәлинә Фаваризова. Bu alkışlar Sigar Ali'ye. Kızlar, geliniz kızlara. Yıl selkişi. Kızlar kiyiniz, birge foto ясыйбыз, уртак foto. Барыбыз birge. Kızlar мындара килегез. Бәхет күз яшьләренә күмелгән кызлар. Kızlar беги эмоциональ зартлар алар. Күмәмәд алгандар. Премияның җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр. Акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны бүләкләнә. Лауреаты премии также награждаются дипломами, ценными призами и сертификатами от наших партнеров. Театр юного зрителя, шоколад ручной работы, Чокоплитка. Җиңүчеләргә һәм партнерларыбызга кабаттан зур рәхмәт. Ничектер үземә дә авыр булып китте. Еллы көтәләр әлеге номинациядә җиңүченең исемен һәм менә хәзер дә күрәсезме, залда җибәрмиләр, кочаклыйлар һәм чын күңелдән котлыйлар. Минемчә бу иң яхшы котлаудыр, килеп кочаклап куланган нидер пышылдау. Син аңламыйча Гөлназ, син бит шулай ук сәлкеш булган кеше. Әйтәле миңа зин карашы менә син хәтерисеңме сәләткә ничек килеп беләккәнеңне? Әлбәттә хәтерлим. Барысы да истә. Бүтән җырлар, ул вакытта әле башка җырлар җырлыйдыр аланнарда, ләкин барысы да бик яхшы истә. Син сәләттән ничек үзгәреп кайттың дип белисеңме үзеңне? Үзгәреп кайтканмындыр дип уйлыйм. Әниең моны сиздеме соң? Менә аны әнидән сорарга кирәк. Һичшиксез сора, кайбер активистларның әти-әниләре белән без сөйләшик инде һәм моны видеога да төшереп тордылар. Biz bugün səlkişlər әйдаманнар турында бик күп сөйлибез, тик алар арасын артында беренче чиратта әти-әниләре торуын онытмаска кирәк. Шуңа күрә бу видеоның геройлары нәкъ менә сәләт белән тыгыз бәйләнгәннәрнең әти-әниләре. Дуслар, карыйбыз экранга. Ипле генә, тыныч кына була булды ул. Кичкенә вакытта уже 5 яшендә үзеннән үзлектән укырга өйрәнде, китапханәләргә йөри башлады. Алар минем игезәкләр кебек үстеләр, чөнки аларның яшь айырмалары яшь ярым гына. Шук шаян иделәр инде, нәкъ балачактагы шикелле велосипедка да утырып кирәкмәгән җирдә чабалар иде. Үзе булай тыныч, тәртипле, бик кызыксына торган бала иде. Көтеп алынган ишенче балабыз безнең, ул бөтен безгә бик кадерле балабыз, иң яратып үстергән бала инде. Мин аны музыкант булыр дип уйлаган идем башта. Ул инде музыкага бик хәвәс инде, укытучысы бик мактый, андай музыка хәвәс балалар меңә бер генә була ул дип. Кичкенә чакта Елена бик юмарт, бик назлы кыз иде. Тәрбиячеләр балалар бакчасында безнең командирша дип әйтәләр иде. Нурбәкне мин җитәкләп жүргәндә 5-6 яшьлек чагында Батулланың малае дип әйтәләр иде.
Хәзер мине Нурбәкнең атасы диләр. Birinci tapqır Sələtgə baron incinin bir yaxşı xatırlayım. Ol 7-ci klassını bitirgəç, ol Sələt Ravşan alanına getdi. Barğandan soň bir gündən soň mənə şunday şoltarata başladı күз яшьләр белән җылап. Инде кайтырга әтикиле бал инде зинһар өчен дип. Аннары Биләр форумга biz әтисе белән ябылышына Биләр форум көнне бардык та. Әйдә кызым дим, ну җитәр кайтасыңмы дим инде. Ойда юк, кап-кара булып биткән, анда кояш кыздырган инде. Монда ди спальный мешокларда йоклыйбыз, урамда ашыйбыз, бөтенебез бергә шундый рәхәт, безгә инде уже фикер үзгәргән. Хәзер үзе дә әйтәм менә, рәхмәт, әни шул вакытта ди, син ди миңа ди ярар кайт дип әйтмәдең ди. Олимпиадада беренче урынны алып, Татарстан буенча Сәләткә чакырылды. Беренче тапкыр Сәләткә барып кайткач, үзгәреш нык булды инде анда. Ондан кайтам дип җыламады. Алар каршы алырга килгәч, тимер юл вокзалында кайтырга бик тирәкләре булмады, аерылышасылары килмәде берсеннән берсе. Берсендә Рәфис кайтты да, мин Сәләткә җибәрәмисеңме ди. Әтисе белән сөйләшеп, менә 8-нче класстан соң беренче тапкыр җибәрдем күрше кызына ияртеп. Ну, аннан кайтты да бит инде 2нче елны Зәринәдә киттеләр. Алар бергәләшеп, менә 8-не бетергәч, абыйсы ияртеп, Зәринәдә алып китеп, шуннан туктаганнары юк, шул Сәләт юлыннан. Алар теләсән инде эшне тыңлыйлар иде. Сәләт диәйдем дә сөп, шундый минуслар җыелмаса, сез Сәләткә барасыз диюгә бик әйбәт стимул иде алар өчен. Сәләткә аны кызыктырды двоюродная сестрасы Леся Насхатова. И былай гына кіріп кету булмый диде ул. Грамоталар булырга тиеш, ниндидер һөнәрләр булырга тиеш, нәрсә беләндер кызыксыну, шуңа күрә катнашырга кирәк, ниндидер олимпиадаларда, конкурсларда. Ул менә тырышты. Кайбер балалар беренче тапкыр ничектер теләмичә генә лагерьга баралар. Икенче сезонга бер генә смена түгел, 4 сменага телиләр. Иң беренче Сәләткә Анапы шәһәрендә уздырган Сәләт Оршан аланына барды. Бик шатланып барды, бик кызыксынып барды. Моңа кадәр Сәләтне беләдер, Сәләтнең җырларын беләдер. Күзләре җанып торадыр. Җавдәт абайны эшле. Тимур Сульманов белән бергә җырлыйлар, постановка куялар. Шуннан бирле Сәләттән чыкканы юк инде. 20 елдан артыграк уже. 2011 елы бу безгә әйтмичә Сәләт бит түләүле эләккән чиракта да. Ул вакытны 5000, по-моему. Бу заявканы тутырып куйган через интернет инде. Бер заман вызов килде. Бу курка әйтәйне, но 5000 түләргә. Ә мин андыга әниләрдә бер вакытта да каршы килмәде. Пожалуйста гына дип тордык. Шуннан кайтып төште. Үзгәреш күренә инде. Моның стремление бар укырган итәргә. Күкмара районы английский буенча бик зур 10 меңлек премияга не үткәрде. Конкурс инде бик зур районда булды. Бу шунда английскийны җиңеп чыкты. И миңа 10 мең премия бирделәр. И бу башта Сәләтне каплады инде 5000, как будто безгә зарплата алып кайта инде. Кирәктән түгел, но мин Сәләтне капладым. Сәләт аңа мөһим әйберләрне сайлый белергә өйрәтте. Аның беренче тапкыр, мәсәлән, җыр язып каравы да, беренче көй язып каравы да, шундый күп моментлар аның бөтенсе Сәләт белән бәйле булды. Үзенең тотышлары зурларча, кешегә ярдәмчел булып, башлаган эшен түгәлләп бетереп, җиренә җиткереп эшләп бетерешле, шундый үзгәрешләр. Горурланалам әйе. Кешелеклелек сыйфатларына аеруча менә. Балаларга, укучы балаларга бигрәк тә отношение, түземлелек алар белән, теге кабынмаска, сабыр булырга, Сәләттән кайтуга эшкә урынлашмаган килеш уже чагыла башлады менә. Бик тәртипле, дөньяга карашы да үзгәргән шикелле инде. Икенче дөнья кешесе инде. Менә безнең бит инде бу ияләшкән дөнья гына түгел, икенче төрле дөнья кешесе булып китте инде. Ну, безгә шуй торган дөнья булды инде бу. Хәзер безнең кичкенә оныклар да шу артыннан Сәләткә барабыз дип бик көтеп торалар инде. Менә тәрбия дигән мәсьәләдә бит ата-ана гына тәрбиясе генә түгел, мөхит кирәк. Менә Сәләт мөхите тәрбиягә ия. Аның шәхс буларак үсүендә Сәләтнең роле бик зур дип уйлыйм.
Менә шундый күңелгә жылы рәхәт видео карап киттек. Рәхмәт әти-әниләргә ышанып балаларын сәләткә тапшырган өчен һәм шундый рухланып, яңаша инде бер башка үскән, берничә башка үскән балаларны алар каршы алалар әлеге лагерьдан соң. Без дәвам итәбез һәм ниһаять без бүгенге кичәнең иң кайнар кульминацион нуктасына да килеп җиттек. Ел аланы номинациясенә чират. Бүгінгі күнде сәләт профиль аланларының географиясы Татарстан Республикасының күпчелек районнарында, шулай күрше Башкортстан, Чувашия һәм Самараға қонатларын җәйде. Ел аланы номинациясы ул бик үзенчәлекле номинация, чөнки нәкъ менә шушы аланнар аркылы бала сәләткә килеп эләгә һәм сәләт мөхите белән якыннан таныша ала. Алан ул баланы сәлгешкә, студентның әйдәманга әверлү урыны. Сәләт аланы ул кызыклы уку-укыту программасы һәм көчле атмосфера. Итак, номинация Ел аланы. Внимание на экран. Сәләт шәхес. Директора Алсу Ганеева. Өлкән әйдаман Карина Цой. Алан командасы ШТК буенча күп төрле бүләкләр иясе. Мәсәлән, КНИТУ студентлары һәм аспирантлары кубогында Гран-при, Яшел Үзән ачык лигасында Гран-при, 2019 елга Татар ШТК лигасында вице-чемпион. Сәләт Азнакай. Директора Алина Лабанова. Өлкән әйдаман Резидә Абдуллина. 2018 елда Сәмрух премиясының Сәләт җырлы номинациясының җиңүчесе һәм Ел аланы номинациясы лауреаты. Сәләт Ярчаллы. Директора Миләүшә Сиражиева. Өлкән әйдаман Зәринә Халилова. Сәмрух 2018 ел премиясы финалистлары. 2019 елгы Сәләт форумында шахмат уенында 2-нче, футбол буенча 3-нче урын ияләре. Сәләт осталар бистәсе. Директора Энҗи Халикова. Өлкән әйдаман Әдилә Асяева. 2019 елда Soft Skills биләр форумда Алан командасы ШТК һәм шахмат уенында 2-нче урын яулады. Сәләт Саба. Директора Фәннур Шәйхетдинов. Өлкән әйдаман Айзирә Кәримуллина. 2019 елда Сәләт форумында дебатлар буенча Гран-при, ШТК буенча 3-нче урын ияләре. Сәләт Раушан. Директора Айгөл Валиуллина. Өлкән әйдаман Илдус Усманов. 2019 елда Сәләт форумында ШТК буенча Гран-при, интеллектуаль турнирда 1-нче, нәрсә кайда кайчан уенында 1-нче, интеллектуаль спорт уенында 1-нче урын иясе бу Алан. Болгар туган тел. Директора Тимур Назаров. Өлкән әйдаман Алия Әхмәтова. Soft Skills биләр форумда КВН буенча Гран-при, волейбол һәм шахмат буенча 2-нче, стритбол буенча 2-нче һәм 3-нче урынны яуладылар. Болгар туган телдә World Skills әләме эстафетасы узды. Премияның җиңүчесе Сәмрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр, акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән кадерле Сәмрух сынына ия булачак. Лауреаты будут награждены дипломами, премией и подарками от наших партнеров. Видимый дом Казанның иң үзәгендә урнашкан зур һәм уңайлы студия. Ябалак интеллектуаль уены. Хәзер сәхнәгә Ел аланы номинациясе лауреатлары чакырыла. Сәләт Раушан. Сәләт Ярчаллы. Һәм Сәләт Саба. Кызлар, без аңлыйбыз, киеренкелек арта бара, ләкин аларга алкышлар яудырсак, аларга көч бирсәк, бу моның артыгы булмас. Алар кулга кул тотынышып бастылар һәм бу номинациядә безнең әле махсус бүләк бар. Әлегә бүләктән башлыйк. Махсус бүләк Әйдә Шаярт лигасының барлык ШТК уеннарына еллык абонентлар белән Сәләт Саба аланы бүләкләнә. Ел аланы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен кадерле
қонағыбызны сәхнәгә шақырабыз. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Тимур Җәүдәт улы Сөләйманов. Хәерле кич, исәнмесез? Дулкынланам, шундый рәхәт, сәләткә кайту. Без бердәм, без көчле. Менә шулай бер сүз дә дәшмичә, менә бу сәхнәдә басып торасы килә, энергия туплап, сәләт йортына кайту, керү, сәләтнең Сәмрух ел премиясенә кайту, биләргә кайту, ул күпкә берничә айга, димәк, син энергия туплап инде эшләргә әзер дигән сүз. Чөнки ул яшәү рәвеше дә сәләт, ул фикерләү рәвеше дә, ул дуслар табу мөхите, ул үзеңне табу мөхите, үзеңдә булган сәләтләрне ачу мөхите. Одна из наших миссий Министерства по делам молодежи, одна из наших задач Министерства по делам молодежи Республики Татарстан звучит как создание условий для социальной, творческой и профессиональной самореализации молодежи. И когда мы думаем и думаем о Салят, оказываемся в среде, в пространстве Салят, мы понимаем, что это то самое место, которое помогает любому молодому человеку, который оказывается здесь, узнать себя лучше, который подтверждает тот факт, что любой ребенок, любой молодой человек, он талантливый и одаренный. Но очень важно создать для него соответствующую среду, чтобы он мог раскрыть в себе свой потенциал. Поэтому давайте еще раз мы поаплодируем. Әйдәгез яңадан без алкышлыйк әти-әниләрне, барлык министрлыкларны, аерым әлбәттә рәхмәт безнең президентыбызга Рөстәм Нургали улы Миннихановка. Әйдәгез аны алкышлыйк һәм һәр вакыттагыча бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Миннән тагын да күбрәк дулкынлана тагын монда. Күп кенә кеше минемчә сәхнәдә басып торган гына түгел. Сез кем өчен җан атасыз күбрәк? Яршалы ишетәм. Саба, Раушан. Тагын? Димәк, шул эш алан гына өчен сез җан атасыз. Азнакай. Тагын? Батыр кемдер кычкыра, Җәлил абый бугай. Һәм беренчелекне ала Сәләт Яршаллы аланы. Сәләт Яршаллы, Сәләт Яршаллы, Сәләт Яршаллы, Сәләт Яршаллы, Сәләт Яршаллы, Сәләт Яршаллы, Сәләт Яршаллы. Әйе, дуслар, алар ел аланы. Ел аланы Сәләт Яршаллы. Хөрмәтле җиңүчеләр, әйдәгез күмәк фото ясыйбыз барыбыз бергә. Җиңүчеләр, лауреатлар, без сезне котлыйбыз һәм сәхнәдә калуыгызны сорыйбыз. Ә без алкышлыйбыз, дуслар, алкышлыйбыз. Тәбриклибез чын күңелдән. Кыназ минемчә барлык финалистларны Бер генә әйбер әйтәсем килә, зур рәхмәт оештыручыларга, оештыру комитетына кем оештырды менә бүгенге кичәне. Әйдәгез, аларны да алкышлыйк. Алар сәхнә артында басып торалар, дулкынланалар. Барлык кешеләргә рәхмәт. Димәк, сезнең көчле алкышларыгыз оештыручыларга әйдәгез. 1 2 3 рәхмәт. Барлык финалистларны без сәхнәгә дәшәбез. Менә бу Тимур, рәхим итегез урыныгызга. алдагы рәтләрдә утыручы сәлкеш әйдәманнар, җитәкчеләр, баш җитәкләр,
әтисе, алар барысы да сәләттен, алар барысы да дус, алар дебен үз хаты біз бір ғаилә, біз сәләттен. Тантанабыз ахырында бүгінгі шатлығыбызны біздің білән ортақлашқан һәр біріңізге зур рәхмәтебезне білдірәбез. Ничә еллар дәвамында біздің білән болуыңызға ұлы рәхмәт әйтеп әйтегез. Бір-бірімізге қол шабыйық әле. Барыбызның да сәләт проекттарында катнашкан өлеше бар. Киләчәктә дә сәләт белән бергә үсәргә һәм яшәргә язсын. Мәңге яшәсен сәләт! Безне төрле идеяларга илһамландырып, төрле башлангычларыбызда булышып, хәрәкәтебезгә ярдәм итеп торучыларга рәхмәт. Премия катнашучыларына һәм җиңүчеләргә дә рәхмәтебезне белдерәбез. Һәрвакыт алга барганыгыз өчен рәхмәт сезгә. 2020 елда да безне зур ачышлар көтә ала бирсә. Сәмрухта сәләт тә сезнең планнарыгызны алга тормышта ашыра барсын. Без бергә, без бердәм, сәләт! Киләсе җырыбыз һәр берегезгә бүләк булып яңгырасын. Киттек, егетләр, кызлар. Күшкәндә җәйгә сулыша кышкы даланың һәм нидер хәлемдә үзгәрсә көчем тулыша оча аламын алыфка тикле иртә канатымда һәр бер Җилләрнең барын без кояштан өстә очабыз Сәмрух җәйгә канатларын зәңгәр күкне очабыз без очабыз Көн алышкан мәлдә Ышкынса бәйдән яңгырлар Югалса вакыт Гел бер-берсен әйдә Тик югалар аңгылар Төн җигә яктан Һәм иртеп катып карым Җәйгә Сәмрух канат Җилләрнең барын без кояштан өстә очабыз Сәмрух җәйгә канатларын зәңгәр күкне очабыз без очабыз Сәмрух канатлары Җигеп җилләрнең барын Без кояштан өстә очабыз Сәмрух җәйгә канатларын зәңгәр күкне очабыз
Әйдәгез барлык зал, барлык катнашучылар бер-беребезгә әфәрин! Рәхмәт киләсе очрашуларга хәтле, киләсе премияда тагын шулай итеп зурлап җыелышырбыз. Исән сау булыйк! Күрешкәнгә кадәр сау булыгыз!